Салам достlar. Татар izi serisining ikkinchi kitobi matbuotga әзерләнә. Bu kitobning ismi Qozon millatining izi. Biz sizga 33 tarixiy personaj турында сөйләрбез. Булар төрле халыклар, тарихи чор һәм һөнәр вәкилләре, сәясәтчеләр, галимнәр, язучылар, музыкантлар, дин белгечләре. Ул Гали һәм Улуг Мөхәммәд, Нур-Султан һәм Мөхәммәдияр, Ленин һәм Толстой, Мәрҗани һәм Баруди, Карл Фукс һәм Казымбек, Василий Сталин һәм Олег Лундстрем, Ралит Сәгъдиев һәм София Хусания Габәйдуллина. Безнең геройларның язмышы Татарстан башкаласы белән бәйле. Ә безнең хикәя Казанга нигез салынган көннән утта да янмый, әсирлеккә дә бирелми торган Гайшә бик турындагы риваяттән башлана. Бу китап һәр персонаж турында кыска видео анонслар белән озатыла.